Сәлем, кызлар, малайлар. Сез шаян пластилинны карыйсыз. Димәк, вакытыгыз бик күңелле үтәчәк. Син пластилиннан сыннар ясарга яратасыңмы? Алайса пластилин һәм бармакларыңны әзерлә. Бүген безгә күп итеп көрән, аксыл көрән, зәңгәр су һәм кара пластилин кирәк булачак. Шулай ук эшлагыч таякчык белән стек, ягъни пластилинны кисү һәм бизәү өчен кулланыла торган җайланманы да әзерләп куярга онытма. Кем минем пластилинымны алган? Кем пластик стегым белән сызыклар сызган? Һәм кем минем учлы таякчыгым белән күз каралары өчен тишекләр ясаган? Я дустым, әйт әле, бу кайсы әкияткә охшаган? Бу 3 аю әкияте. Һәм бүген без урман хуҗасы аюны ясаячакбыз. Беренче шитеп, без 2 зур һәм кечкенә көрән шарчык ясыйбыз да уң якка куеп торабыз. Ә менә бу зур кисәкне сул якка куеп, без әзер. Зур урмансынын ясар өчен безнең тагын бераз гына көрән пластилиныбыз калды. Аю зур җәнлек, аның авырлыгы 500 килограммга кадәр җитә. Шуңа күрә бу армудка охшаган деталь киң булырга һәм кабарып торырга тиеш. Гәүдәне менә шулай итеп тигезләп куй, сыныбызның иң мөһим детале әзер. Яхшы, дуслар, булдырасыз. Менә шулай. Бик матур килеп чыкты. Ә менә бу 2 шарчык сынның тәпиләренә әйләнәчәк. Озынча детальләр тәгәрәтте, баш бармакларың белән гәүдә астына беркет. Дустым, синең чалыш тәпиле аю дигәннәрен ишеткәнең бармы? Аларны йөргәндә башта 2 сул тәпине, аннары 2 уң тәпиенә таянганга күрә шулай атыйлар. Шулай итеп, аюлар атынып йөргән кебек була. Аларның тәпиләре зур, ә колаклары кечкенә. Шуңа әйдә тизрәк кечкенә шарчык алабыз да колаклар ясыйбыз. Шарчыкны тәгәрәт, аннары уртасында бәләкәй чокыр ясап, бармакларың белән кысып куй. Аннары килеп чыккан детальне аюның башына ябыштыр. Шулай. Нәкъ шулай ук икенче шарчыкны да беркет. Бүгенге кунагыбыз бездән күпкә яхшырак ишетә. Ә бик каты тавыш аны куркыта да ала. Шуңа күрә урманда бу зур җәнлекне очратасың килмәсә, каты итеп кычкырып, агачларны как. Кылакларыбыз бик матур килеп чыкты. Афәрин. Кемнең тәпиләре иң көчле? Аюныкы. Шуңа күрә калган пластилинны ал да сыныбызның иң зур һәм киң тәпиләрен яса. Әвәлим тәгәрәтәм, пластилинны тәпиләргә әйләндерәм. Ә аюлар 4 тәпиләптә һәм 2 арткы тәпиенә басып та йөри алалар. Пластилинны 2 кисәккә бүләбез, аларның һәрберсе яссы тамчыга охшаган зур детальгә әйләнәчәк. Аның өчен буйчык тәгәрәтәбез һәм бер башын таррак, икенче башын киңрәк итеп ясыйбыз. Детальне ясый итәргә дә онытма. Афәрин, дустым. Тар башы белән аюның гәүдәсенә беркет, ә киңрәк башын аның зур эченә куй. Безнең йомшак дустыбыз бал кортларының ояларын туздырып, андагы баллы һәм файдалы балны ашарга ярата. Димәк, бу тәмле тамак бал кортларының тешләвеннән дә курыкмый. О, бигрәк матур килеп чыга. Шулай бит, дустым, шәп. Тик аюыбызның эше күренми. Килешәсеңме? Әйдә без аны да ясыйк. Моның өчен башта аксыл көрән төсле пластилиннан бер кисәк бүлеп алабыз да шарчык тәгәрәтәбез. Шуннан соң аны озынча итәбез. Бармакларыбыз белән менә шушылай кыса башлыйбыз һәм кырыйларын тигезләп барабыз. Нәтиҗәдә түгәрәк почмаклы туры почмак килеп чыгарга тиеш. Сезнеке дә шулай килеп чыктымы? Дусларым, минем арттан кабатлагыз, менә шушылай итеп ябыштырып куябыз. Булды. Урман геометриясе дәвам итә. Калган аксыл көрән пластилиннан 3 почмак ясыйбыз. Моның өчен безгә бармаклар һәм 3 почмакның нинди фигура икәнен белү генә кирәк. Астагы 2 почмакны түгәрәклә. Хәзер аны менә шушылай итеп гәүдәнең өскел эшенә ябыштыр. Булды. Килеп чыкмадымы? Минем дә. Хәзер төзәтәбез аны. Менә шулай. Булды диярлек. Күрәсезме?
Без хаталанганыбызны вакытында күрдек тә, тиз генә төзәттек. Булды. Тагын 2 аксыл көрән шарчык аюның кулакларын бизәр. Һәм ул әзер диярлек. Менә шулай итеп кулакларга ябыштырабыз. Бик матур килеп чыга. Әйеме, дуслар? Менә шулай. Булды. Әзер. Хәзер стейк белән йөзен урталай бүләбез. Очлы таякчык белән киндеген ясыйбыз. Шулай күз, борын эчендә тишекләр ясарга кирәк. Менә шулай итеп күз караларын да ябыштырырбыз. Менә. Хәзер инде күз караларын ябыштырабыз. Менә берсе. Һәм икенчесе. Ура! Аю безне күрә. Сәлам, аюкай. Зуррак шарчык сынның борнына әйләнәчәк. Аны беркет һәм ул түгәрәк киң бусын өчен бармагың белән басып куй. Менә шулай. Бик матур килеп чыкты. Таякчык белән борын тишекләрен яса. Булды. Таякчыкны алып куйма, дустым. Аның авызы һәм йөзенә нокталар ясарга кирәк әле. Менә шулай итеп нокталарны ясыйбыз. Бик матур килеп чыга. Булды. Шәп. Дусларым, без бит зәңгәр су төсле пластилинда әзерләгән идек. Әйдәгез, тизрәк алыйк аны. Әйбәтләп, әвәләп, озынча түгәрәк тәгәрәт һәм аюның башына ябыштыр. Бу аның башлыгы, я кепкасы. Безнең бүгенге йомшак дустыбыз бигрәк җитди. Пластик стек белән тәпиләренә бармаклар, йөзенә сызыклар ясыйбыз. Менә шулай бик матур килеп чыга. Сыныбыз безнең әзер диярлек. Безнең аю бөтенләй куркыныч түгел. Ул киресенчә бик мөлаем. Тупланмабызда тагын бер сын булды. Ура! Пластилин дусларыңның күбрәк булуын телисеңме? Алайса мин сине Шаян пластилинның чираттагы чыгарылышында көтәм. Хуш-хуш!